Өстәл уеннары буенча турнирда катнашучыларны район башлыгы Альберт Хожин сәламләде һәм уңышлар теләде. Өлкән буын вәкилләре өчен 10 көнлек чын мәгънәсендә зур бер бәйрәмгә үрелә. Ул үз эченә матур очрашуларны, хәл-әхвәл белешүләрне, мотор аралашуларны ала. Өстәл уеннарында быел да актив өлкәннәр үзләренең осталыкларын сынады. Все виды спорта люблю. Особенно шашки и шахматы играю. Плаваю, бегаю, танцую. В общем, я от жизни беру все, я довольная. Беренче мәсьәлә катнашуым бу турнирда. Электән күптән уйнаган бар я, шуңа кызыксындым да инде. Мәдәм токталы. Моның билет бәңгә түгел, судан да шөгыльләним әле дип күрә килдем инде. Бөтен кешендә теге дәрт бардыр сөйткән чагында көндә җиңәргә, итәргә, уйнарга дигәндәй. Ярышка өлкәннәр елда бик теләп килә, рәхәтләнеп аралашып, сөйләшеп, ярышып кына калмыйлар, камыр ризыклары белән тәмле чәйләр дә эчеп аралашты өлкәннәр. Универсал спорт залы зирәклектә ярышучы чордашларны, яшьлекләрне алып кайтты. Ел сайын без монда бик унлап, 20ләп кеше катнашабыз, почти кирәк. Менә аларның оештыручыларга рәхмәт. Без шул чакта унда ял итеп кайтып китәбез. Аннан соң бер атна буенча уже шахмат төшкә күреп саташып бетәбез. Хатын-кызлар арасында Галия Вагызова, Луиза Нуриева, Надежда Утебаева шашка һәм шахмат ярышларында беренче өчлеккә керде. Илдар Вәлиев, Кузьма Иванов, Фәнис Мәҗитов шашка уенында призлы урыннарны яулады. Шахмат уенында беренче, икенче, өченче урыннарны Наил Хамматуллин, Рөстәм Нуриев, Тимергали Сәйфетьяров бүлеште. Җиңүчеләргә мактау грамоталары, медальләр, истәлекле бүләкләр тапшырылды. Уенда катнашкан бер генә кеше дә бүләксез калмады. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.